геологиясыз санаатты рывожландырыш узисиз операция кылыш менен тепп тең. Биз марраны баланта алдык, лекин у марра илимсиз болмайт. Иктисадият баркарар болады, агар илимди пайдеварыны мустахкам койса. Академик деген адам, у милләтнең ифтихары, милләтнең ертәнге көне. Силәрсез рәваҗланыш юк, бронта сахада. Илимне рәваҗланганын яшьләр һәм сезиш кирәк. Бер-беребезгә хурматыбыз баланд булу өчен халыкка мөнасип хезмәт кылган вакыт.